Selam dostlar. Мен Галия Гермиона Грейнджер. Һәм бүген мин сезне бик кызыклы җан иясе белән таныштырам. Вермикулюс. Ой, не бу? Ниндидер ялгышлык килеп чыкты. Гөл суалчан белән сөйләүсенне бутыйм. Дуслар, исегездә калдырыгыз. Бу суалчан югал. Мин сезне сөйләүсен белән таныштырам. Менә монысы инде сөйләүсен зур писигә яшаган. Шулаймы? Сөйләүсенең зурлыгы якынча этнеке кадәр. Атышкы кыяфәте белән ул бик нык писигә яшаган. Мөмкин тукымлы писи сөйләүсеннән барлыкка килгән диләр. Бу җанварның койрыгы гадәттә кыска, өзелгән кебек була. Колак очларында озын йоннары бар. Беләсегез килсә, бу йон антеннасыман тавышны яхшырак ишетергә булыша икән. Сөйләүсеннәр ырлый белми, амырлый беләләр микән? Сонорус. Кыргый табигатьтә бу җанлекне Төньяк Америкада һәм Евразияның төньягында очратырга мөмкин. Алар куе урманнарда үз итә. Азык эзләп ачыклыкка чыксалар да, барыбер үз урманнарына кайталар. Азык димәктән, сөйләүсеннәрнең иң яраткан ризыгы куян. Алар кимерүчеләр, кар кәҗәләре, кайбер кошларга да һөҗүм итәргә мөмкин. Сөйләүсеннәрнең кечкенә чагы турында сөйлимме? Тыңлагыз. Сөйләүсеннәр туганда песи кебек сукыр булып туа. Күзләре 12 көннән соң гына ачыла. Балаларны әни сөйләүсен генә тәрбиялим. Нәни сөйләүсеннәр 2 ай буе әниләренең сөте белән генә туклана. Кыргый табигатьтә бу җанварлар 15-20 ел яши. Зоопаркларда 25 елдан да артык яши алалар. Менә шулай, суалчан белән сөйләүсенне бутамагыз. Очрашканга кадәр.